Энгелнау пешсезне һәм барлык актанышларны Татарстан Фәннәр Академиясе һәм аның шәхсән аның президенты Салахов Мәгъзум Халимулла улы исеменнән чын күңелдән тәбрик итәргә. Актаныш бистәсенә 310 районына 90 ел дип әйтсәк тә, ул инде бераз гына шартлы саннар, чөнки без беләбез, Актаныш төбәге күпкә борынгырак, күпкә байрак, аның тарихы күпкәрәк кирәк итә торган өлеш. Шунсы куандыра, Актанышның бүгенге көне дә шатландыра. Актанышлар алар терлекчелек, игенчелек өлкәсендә генә түгел, алар яшәешнең башка өлкәләрендә дә сынатмыйлар, беренче урыннарда баралар. Шын күңелдән шатландык, яңа гына булган Идел-йорт театр конкурсында Кировларның беренче урынга гран-при алуларына шын күңелдән аларны тәбрик итәбез. Якташларым, сезгә дә кайнар сәлам. Шулай ук барлык якташларга, сезгә барыгызга да сәламәтлек, иҗади уңышлар, үзегезнең талантыгызны, сәләтегезне югалтмагызны телибез. Актаныш районы бүгенге көндә ул иң беренче чиратта тагын безнең милли кадрлар әзерләү үзәге дип әйтер идем мин аны. Менә бу бүгенге көндә эшләп торган сәләтле балалар гимназиясе һәм менә яңа гына әйтеп киткән Ингелнау киткән шатлыклы хәбәр, яңа бина төзү, бу инде тагын да шушы әйберне расыйтырган материал, шушы хәбәр дип әйтик инде. Шын күңелдән барыгызны тәбрик итәм. Бу котлауларга безнең тагын Галимҗан Ибраһим исемендәге институт коллективы хезмәткәрләре, аларның бер яртысы бүген монда утыра, икенче яртысы Zoom артында катнаша. Һәм шәхсән институтның директоры Ким Галим улы Миңнуллин исеменнән дә сәламнарны, котлауларны җиткерәм. Һәм конференцияның эшенә уңышлар телибез. Бу безнең соңгы очрашу булмас. Безнең әле хезмәттәшлеккә тирән планнар бар. Без аларны сөйләшәбез, алар турында әле Актанышлар белән яңадан тагын сөйләшеп үткәрәс чараларыбыз бар. Һәм бүләк итеп сезгә үзебезнең хезмәт җимешләребезне тапшырасыбыз килә. Менә монда иң беренче итеп Тукаебызга багышланган беренче безнең институт тарафыннан эшләнгән, гомумән татар шәхесләре арасында беренче булып эшләнгән персональ энциклопедияны тапшырасыбыз килә. Габдулла Тукай дигәчтен Актанышлар һәр вакытта әйтәләр, башкорт далларында дигән кымыз ул башкорт далларында булмаган, ул безнең Мәшти авылында булган, Габдулла Тукай шунда булган икән дип әйтәләр һәр вакытта да. Ингелнау көшнең министрлыкка килгәннән соң Ингелнау көшәйдә нидә Ялидә милли мәгариф белән шөгыльләнә торган бүлек булырга тиеш. Дип безне мәҗбүр иттереп шундый бүлек төзетте. Бүлегебез бүгенге көндә инде бик уңышлы гына эшләп килә һәм без беренче хезмәт җимешләребезне күреп шатланабыз. Безнең өр-яңа татар балалары өчен туган тел дәреслеген эшләп чыгардык 4 класс өчен. Һәм бүген инде аның 5-нче, 6-нчы, 7-нче класслар өчен дә эшләнеп бетте. Буларны тапшырасым килгән. Бөтенесен дә алып менмәдем, монда безнең яшьләрдә Ингелнау шулай ук аның ярдәме белән бәйле әйберләр. Безнең дәүләт программасына мәҗбүри рәвештә сүзлекләр мөмкин хәтле күбрәк чыгарга тиеш дип Ингелнау безне мәҗбүр иттереп, менә шундый сүзлекләр эшләргә мәҗбүр итте. Һәм 5 ел эчендә без 24 сүзлек чыгарып ташлаганбыз, үзебездә кызык итеп. Мин монда берничә семинар кылдым, менә татар теленең аңлатмалы сүзлеге 5 том бар, алар барысы да безнең монда яшьләрдә тутырылган. Аларны тапшырабыз. Тагын бер генә әйбер, безнең инде Актанышның юбилей уңаеннан аерым бер бүләк әзерләдек. Бу Актанышка багышланган китап. Актаныш милли мәдәни мирасыбыз, Актаныш дигән китап әзерләдек. Ул китап безнең әзерләнеп бетте һәм шушы көннәрдә дөнья күрергә тиеш. Без инде аны аерым алып кайтып, монда сезгә презентацияләү бәхетенә ирешергә насыйп булды дип ышанып калабыз. Рәхмәт сезгә.